Восток агрофирмасы Нива җитештерү комплексы кырларында авыл хезмәтчәннәре чөгендер ала. Ропа комбайннары артыннан күз иярми. Көннәрнең коры торуы эшне туктатмыйча алып барырга мөмкинлек бирә. 405 гектарлы басуның бер өлешен алганнар инде. Уңыш та бик яхшы, гектарыннан 450 центнер тәшкил итә. Быелгысы елны инде бу чөгендер урожай бар. Аллаһы боерып, югалтуларсыз җыеп алырга гына кирәк. Урожай бермә-бер үткән елга караганда артык. Бу сорт монда бриз дигән сорт. Без монда инде җәй буе эшләдек чүпкә каршы. Аннары менә синикация үзгәрдек. Синикация инде шул теге нини арттырыр өчен. Куәтле техниканы тәҗрибәле механизаторлар иярли, алар һава шартларының уңай торуыннан файдаланып, вакытның минутын да бушка уздырмаска тырышып эшлиләр. Казылган чөгендернең озаклап басуда ятуына юл куелмый, КАМАЗ машиналары Зәй шикәре заводына ташый. Зәй шикәр заводы да тулы көченә эшли. Биредә эш 25 нче августта башланды. Шикәр чөгендереннән зур уңыш алу көтелә, бер миллион 300 мең тоннадан артык татлы тамыр кабул итеп эшкәртеләчәк. Предприятиенең эшкәртү куәте тәүлеккә 8 мең тонна тәшкил итәчәк. Завод тәүлек буе хезмәт күрсәтә. Предприятиенең эшкәртү куәте тәүлеккә 8 мең тонна тәшкил итәчәк. Адилә Борһанова, Максим Майоров, Александр Тимофеев, Зәй хәбәрләре.